Хәзрәт, аннары соң тагын бер сорау. Уку эшләре сездә ничек бара? Әлбәттә, Алхамдулиллаһ, безнең дә уйламагыз, теге мәчет салу эше белән генә шөгыльләнәбез дип. Алхамдулиллаһ, уку эшләре дә бара. Безнең атнасына 4 көн укытулар бар. Алхамдулиллаһ. Нинди категория хатын-кызлар, ир-атлар, бала-чага? Бала-чагасы бик күп түгел, ләкин хатын-кыз күбрәк, ирләр менә бүген дә беләбез. Шушы абыйларда укып йөриләрме сездә? Абый, сез кайдан? Ул безнең инде монда дежурный. Алхамдулиллаһ. Исеме ничек абыйның? Фаиз. Фаиз абый. Абый, сез кайдан? Төпләрегез? Biz Ulyan ilkesinden Исемегез? Kulatka rayonu Alhamdulillah. Karamal avlundan Siz de derskə yeriysizmi? Нәрсә укыйсыз? Biz hazır harflerini öğrenip bitirip hazır kaidelerini öğrenip bitiririz. Mene indi Ramazan ayına jitir aldığından Hazreti biz Allah kuşsa, Allah bilse Karam okurga tırışarız indi şulay. Amin. Sizin isminiz nişek abay? Nurhan. Nurhan abi, siz kaydan? Vodka atlastan. Qaysı rayon? Vodka rayonu atlastan. Kulatka rayonu. Yaxşı. Siz de derskə yeriysizmi? Derskə yeriysizmi? Siz de azan aytıp tırayın. Azançı digar bunda mesleği. Azançı. Dagestanlar budun diler. İlten budit bit. Alar budun diler. Sizin budun eken bu. Problemler şıkıldan Hatta bizning işler internet aşağıda ağartı işler barabız. Bunda cemiyet içinde de bizning administrasiya terletlerine şakıralar. Administrasiya olsun. Administrasiya bilan arağız nechik münasabatiz? İşlep kelasiz. Türmelerge yeriysizmi? Sezonunda sezonga her vaqt kelem, anda baram. Mında vertolyotный училище var. Алар белән дә эш алып барасыз. Чит ил шәкертләре, таләбәләр бармы? 300-гә якын. Монда, мөселман иленнән. Алхамдулилlah, алар да сезнең белән таныш инде. Мәктәпләр? Мәктәпләргә, безнең институтларга йөрибез. Шулай. Һәр көнне Населениесе күпме соң? Нинең сез? 180-гә якын инде хәзер әзрәк. Бара 180-гә Яхшы, зур, Аллаһка шөкер. Ярый, хәзрәт, Аллаһның рәхмәте яусын. Аллаһ Тәала ярдәмчегез булсын. Сез инде алхамдулилlah яхшы хезмәт итеп киттегез. Галия авылында мәчетләр салып, мәдрәсә мөдирләре булып, безнең остазыбыз булдыгыз, безне Төркияләргә җибәрдегез. Аллаһка шөкер, алып бардыгыз, алып кайттыгыз. Әгәр сез булмасагыз, без дә бәлки адашып киткән булырбыз, сез сәбәпче булдыгыз. Безнең кылган изгелекләрдән бездән кимемәсен, сезгә дә әҗерләр язылып торсын, Раббым. Яхшы, кадерле подписчиклар, ассаламу алейкум. Илгизар хәзрәттән сызыр мөселманнарның барыгызга да күп. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.